Конечно, сейчас во время учения у нас никаких живых вирусов нет и быть не может. И у нас тут только симуляция. Бельгия вакили Ольга Выборнова Козандағы иренулерді иң тәжірибәлі білгішілерінің бірсі. Оңа бик қорқыныш жығышлы шир Эбола таралған орында күн батыш Африкада да ішлерге тұры келген. Бельгия вакилер командасында башқа иллерінікінде кебігік 5 кіші. Өз тәжірибәлері білен мені бұл шатыр ішінде ортақлашалар. Күніне жығышлы ауырларын ошықлаушы 400-ге яқын тест есей аламыз дейлер. У нас были миссии. Біз коронавирус пандемиясы уақытында да өз ілішімізді кірттік. Әңі қадар 2014-15 жылдарда Гвинеяда 3 ай дауамында Эбола эпидемиясы білен күрештік. Береді өзіміздің мобил госпиталіні ұйыштырдық, әм Африкадағы қызметташларымызға ярдам еттік. И была там 3 месяца. Германия вакилләре иң қиын урыннарда урман, тау яки далада күчмә мобиль лаборатория ұйыштыру алымнарын күрсәтте. Йығышлы тропик ауруларына тиз орада ашықлау тәжірибәсе белән дә уртаклашалар. Әлеге белгечләр Европаның йығышлы аурулар буенча иң зур медицина үзәге хезмәткәрләре. Бу өйрәнүләрдә айрыша куркыныч вирусларга каршы көрәш юлларын камилләштерү буенча эшлибез. Безнең дә Эболаны җиңү осталыгыбыз һәм тәҗрибәбез бар. Аны башкалар белән дә уртаклашырга әзербез. Казандагы иренулер өзебез үшін дә бик файдалы. Мында көп мәгълүмәт тупларга мөмкин. Белгечләр шатырларда айрым-айрым эшләсә, менә бу залда барысы бергә җыелып уртақ мәсьәләләрне хәл итә. Россия белгечләре техник җиһазландыру ягыннан да эш тәҗрибәсе буенча да алдынгылар рәтендә. Ә биремнәр һәр кем өчен катлаулы. Мы должны выехать. Безнең бирем җиңел түгел. Ул әле беркем дә белмәгән яңа төр куркыныч инфекция барлыкка килүе турында. Без аны тикшерергә, чыганагын ачыкларга тиеш. Халыкара иренүләрдә җиңүчеләрне билгеләмиләр. Бу ярыш түгел. Иң мөһиме монда алган белемне тормышта куллана белү. Это учение для того, чтобы... Бу иренулерның төп мақсаты тәжірибе ортақлашу. Ғадәттен тыш хәлләр вақытында мобиль лабораторияларда дөрес итеп эшли білу шарт. Білгішлерінің хәр түрлі ауырлықларға әзір болуы мөхим. Бу оқуларның нәтижесіне негізләніп, ғымуми халығара стандартлар түзейшек біз. Очень большую цель вот этих учений. Беренче мәртәбә узучы халыкара иренүләрдә Россия бәйсез дәүләтләр бердәмлеге һәм Европадагы 20-дән артык илдән санитар-эпидемиология, медицина тармагы хезмәткәрләре һәм галимнәр катнаша. Казан экспода иренүләр көннән көн кызагына күргәнебезчә, бүген менә шы белгечләр яши торган чатырга шундый тасмалар куелды. Анда читят кешеләргә кергә ярамый дигән сүз. Ә инде иртәгә ул тагын да кызыграк булачак. Ирену легенда буенча илдә грипп эпидемиясе тарала. Һәм чит илдән белгечләр чакырып, алар тиз арада менә шундый чатырлар җәеп халыкка ярдәм итәргә тиеш булачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зияттинов, Яңа Гасыр каналы.